Сен көрдіңме? Мөнир Рахмаев Хамдуна Темиргалиеваның малайы екен. Әзір аңлашылды, нешік ул татар эстрадасына эләккән. Руслан, сен білесіңме, кім бірінші татар рэпері? Шакур? Йоқ. Тюфак? Йоқ. Хамдуна Темиргалиева. Тыңла. Бит фасонлы егет болып, міннің сахна турына. Жырлай биюләрің бигрәк күркәп күренә. Күз алдына кетір, 50 Cent Хамдуна Темиргалиеваға қаршы. Хамдуна Темиргалиева wins! Жеңді смысле. Бит фасонлы егет болып, міннің сахна турына. Жырлай биюләрің бигрәк күркәп күренә. Бірсіннен батырлы эшләп бәләр киясың. Күзләріңні ойнатасың, әйсің кемне сөйәсің. Жыларыңда, мұңдарында бұлбұллар сайратасың. Сүр төгілді инде хәзір кемнесің яратасың. Галиға барам әлі деп гомер буе жырлыйсың. Менә шул сүзләрең белән тынычлыкны урлыйсың. Бер ватылыкта, бер яшьлектә диеп белән җырлый әле. Җырламый түзеп буламы күңелнең шундый мәле. Суларда балык йөзәдер ялтырый тәңкәлә. О, көрдіңме? Шепшен қыш бабай. Менә қайда екен аның резиденциясы? Демәк, қыш бабай Хамдуна Темиргалиеваның үйінде яши? Юк инде. Хамдуна Темиргалиева һәм кыш бабай ир белән хатын. Мөнир Рахмаев аларның малайы. Демәк, Мөнир Рахмаев қор малайы. Снеговик. Күрер күзегә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Күрер күзегә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Гали-вали дигәннәр алар тик җирдә кала. Бу мәхәббәт сөюләр утта суларга сала. Күңелләр һич картаймый, күңелгә бит үсигез. Қара, Хамдуна апа Мөнирны да эшләтә. Эшләтә. Точно эшләтә. Яшьлектәге мәхәббәтләр бәхет белән бер тигез. Сәхнәләргә чыгып басаң йөрәкне җиркетәсең. Ышкын салып күңелләргә бездә дә сәркедәсең. Синең майда йөзләреңә соклана яшь егетләр. Җирдә күбрәк булсын иде. Менә синең кебекләр. Хамдуна, тездән корпоративлар башлана. Мин кыш бабай, син кар кызы буласың. Минекеге кебек. Хо-хо-хо. Бер ватылыкта, бер яшьлектә диеп белән җырлый әле. Җырламый түзеп буламы күңелнең шундый мәле. Мин куркмыйм. Мин дә куркмыйм. Ялтырый тәңкә. Мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Күрер күзегә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Бер ватылыкта, бер яшьлектә диеп белән җырлый әле. Җырламый түзеп буламы күңелнең шундый мәле. Суларда балык йөзәдер ялтырый тәңкәләре. Күрер күзегә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Күрер күзегә мәхәббәтле нәкъ безнең кебекләре. Hey! Хамдуна Темиргалиева! Һәм Мөнир Рахмаев. Алкышлар! Нигә алай кычкырасың? Мин һәрвакыт шулай кычкырам. Кеше көлдермә, алай кычкырма. Куллар! Кычкырмадым мин сиңа.
алып барабыз. Татарча, Русча, мишәрчә, кытайча, японча, американча. Сугма. Рамиль Агдеев, Руслан Харисов, Татар Продакшн, креатив заманча алып баручылар. Шалтыратыгыз 250 101 8.